Шығарылышыбызны матбуғат күзәтуі біле дәвам итәбіз, оның біләсізні журналист Меңназым Сәфәров таныштыра. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбуғатында не нәрселәр турында язалар икән деген сорауга бергәләп җавап эзләүбезне дәвам итәбез. Салкынча көзнең беренче айы да узып бара. Җәмгыятьнең градусын күтәреп алган сайлау матауклары да артта калды. Алда озын-озак көзге көннәр тора диптер инде. Шуңа әзерләник дип Шәһри Казан газетасы көзге күңел төшенкелеге турында язырга булган. Депрессия дип аталучы бу ширдә ни хикмәт тормышыбызда үзен торган сайын ныграк сиздерә бара икән. Хак булса, шәһәрләрдә яшәүчеләр авыл халкына караганда күңел төшенкелегенә ешрак бирешә. Матди хәли югарырак булган сайын шушы чиргә тару мөмкинлеге дә арта икән. Бу кешеләр бик еш эш пышу һәм тик тымалдан курку хисе барлыкка килүне дә депрессия билгесе дип санау ягында. Кофе, каты чәй, исерткечләр белән мавыкмагыз диләр алар. Чөнки кала кешесенә эш, хәрәкәт җитми дияр иде мондый чакта, күңел төшенкелегенең ни икәнен дә белмәүче авыл агае. Көзләрдән соң ап-ак карлы мәшәкатьсез кышлар киләсен онытмыйк. Үткән атнада Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов хатыны Гөлсинә белән республиканың үрнәк гаиләләрен кабул иткән иде. Әлбәттә, үрнәк бәхетле булуның серләре һәркемгә үзенчә. Әмма гаилә коруларына 28 ел үтеп тә авыл урамында егет белән кыз шикелле җитәкләшеп йөргән Таҗетдиновлар турында укыгач, хайран каласың. Шулай да яшәп була икән. Ватаным Татарстан газетасында ул язманы укып чыгарга киңәш итәр идем. 24 йортлы авылның төп яшәү чыганагы саналган көтүлекләрен тартып алырга җыенганнар Кукмар районында. Менә шул җан ачысы турында да Ватаным Татарстан газетасы журналисты тәфсилләп язып чыккан. Ниһаять, авыл кешесе дә үз мәнфәгатьләрен якларга өйрәнеп килә икән дигән фикергә киләсең ул язманы укыганнан соң. Китап укыганнар һәрвакыт китап укымаганнар белән идарә итә дигән бер акыл иясе. Баларны ничек итеп китап укырга өйрәтергә була. Бу хакта сез шул газетадагы хәреф танырга өйрәтеп була, ә китап укырга дигән язмадан укып белә аласыз. Аттан алада туа, кылада туа диләр. Салават Фатхетиевтан да җырлый белми торган малай туган. Аның каравыл машинада җырлап кына узыша диләр. Идел журналындагы узышчы Рөстәм язмасы танылган җырчының улы булуның авыр һәм җиңел яклары турында сөйләгән. Профессиональ җырчы хәвәскәрдән нәрсәсе белән аерыла? Белемне иҗатта оста файдаланып белүеннән. Татарстанның атказанган артисты Айдар Сөләйманов турындагы язманы шулай ук Идел яшьләр журналыннан укырга мөмкин. Журнал битләрендә яшь иҗатчылары һәм аларның әсәрләренә дә шактый зур урын бирелгән. Тормышта иҗат мавыгулар белән яшәргә язсын. Шулай булганда безгә бернинди дә күңел төшенкелеге янамас дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.